Öktemli suğu, İskemcanın suğu. Ирек Нәбиюлин һәм Сәлимҗан Гыйләҗев төшерү төркемебезгә узган елда башкарылган эшләрнең берсен күрсәтә. Җирле шишмәне үзара салым программасы буенча яңарта алганнар. Акча җыярга авыл халкы да, якташлар да булышкан. Авыл халкы белән уйлаштык та, менә шушы чишмәне әмәтеп куйган кебек үткән ел апрель башыннан тотынып бу эшләрне бик активный авыл халкы эшләп чыктык. Шишмә башы өстенә яңа бура бастырылган, агып торган турба тирәсенә беседка урнаштырылган. Бар халык белән бергә эшләгәннәр. Очрашуларда шәкәрдән кайткан һәрбер кеше кышында килә инде. Барыбер дә. Авыл халкы да йөри, хәзердә суга йөри әле минем хатын кит сайын йөри. Суга. Чишмә суы ярытабыз без. Авыл агайлары безгә җирле зиратны да күрсәтте. Аны шулай ук үзара салым акчаларына яңа кыйма белән уратып алганнар. Җирлек буенча программаны финанслауны исәпкә алып 2 миллион сумнан артык акча җыелган һәм аларны торак пунктлардагы ихтыяҗларга җәлеп итә алганнар. Уртак эшләр нигезендә үзара дуслык һәм бердәмлек ята диләр биредә. Безнең әбиләребез дә пичтә менә шундый хуш исле икмәк пешергәннәр. Milli мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр йылы булу уңайыннан без үзебезнең мәдәният йортыбызда күп кенә чаралар үткәрергә җыенабыз. Менә шуларның берсе без авыл өе күренеше әзерләдек. Бу чаралар безне берләштерсен иде, чөнки бездә төрле милләт халыклары яши. Керәшеннәр, руслар, татарлар. Җирлектә предприятиеләр юк. Авыл халкы үз хуҗалыкларыннан продукция сатудан керем ала. Аларда хәзер 600-дан артык мөгезле эре терлек асрала. Асылхановлар гаиләсе шуларның берсе. Җыенда аларга сыер саву аппараты тапшырылды. Яшын зәйтүнә белән 5 сыер асрыйбыз. Элек инде баштан күбелә саудык. Аннары инде машина алган идек алганда. Ну искергән иде инде ул. Шулай ремонтлый гына савай идек инде аның белән шулай нужаланып. Булай булгач инде Алла теләсә куртмича баштан арттырырга булыр. Алмаз Әхмәтшин билгеләп үткәнчә район җитәкчелеге алга таба да инициативалы авыл халкына ярдәм итәргә ниятли. Сет ул ялгы өчен көндәлек киләтергән акча. Безнең президентыбыз да шундый максат куя, авыл хуҗалыгында без хайванны сакларга тиеш, сет савырга тиеш. Кылбай Мурасадан Әхмәтҗановлар гаиләсенең дә кул хезмәтен җиңеләйттеләр. Җирлектә мөгезле эре терлек санын 9 башка арттыра алганнар. ПХ-ларны арттырырга, шулай мини-фирмалар төзәргә. Ул безнең куйган план, без аны үтәргә тырышачакбыз. Халык аңлады, бөтен нигә катнаша башлады субсидияләргә, башка әйберләргә. Юллар, күперләр, автобуслар йөрүе авыл кешеләре үз сорауларын да бирде. Кайберәүләренә җаваплар урында ук табылды, башкаларын хәл итәр өчен янә берләшеп акча тупларга кирәк. Өченчеләрен дәүләт программаларында катнашып шишеп була. Бу эштә Нурлат районы командасы республикада үрнәк дип билгеләп үтте Александр Шадриков. Кондырча ландшафт паркының һәм Шашын урамындагы күлнең тормышка ашырылган проектлар гына да ни тора. Быел да планнар зурдан. Халык өчен эшләнә торган әйберләр бик матур килеп чыга. Халыкка самое главное шей. Нәрсә эшләсәң дә ул беренче халык өчен эшләнергә тиеш дип саныйм. Хәзер без проект ясыйбыз. Свалка буенча рекультивация свалки дип әйтәбез. Бу Нурлат шәһәре янында. Хәзер шул проект белән документация ясап, без аны программага кергә планлаштырабыз федераль программага. Главный инициативасы буенча без карапта йөри дигәндә, анда хәзер шул урынны бик матур урын ясап була. Республика министры гаилә тормышы юбилейларын котлады һәм җыелышларга авыл территорияләрен яхшыртуда шундый ук бердәмлек һәм энтузиазм теләде. Гөлназ Хәсәншина, Тимур Новиков, Нурлат хәбәрләре.